Тукай китап. Hiç de күңелем ашылмаслык эшем пышса. Үз-үземне күрелмичә рухым терсә. Җәфа чиксәм, едә бетсәм бу башымна, куялмыйча җанга җылы һичбер төшкә. Хәсрәт соңра хәсрәт килеп алмаш-алмаш, күңелсез уй белән тәмам әйләнсә баш. Күзләрем дә кибеп тә җитмәгән булса, хәзер генә сыгылып-сыгылып елаган яшь. Шул вакытта мин кулыма китап алам, аның изге сәхифәләрен актарам. Рәхәтләнеп китә шунда җаным тәнем, шуннан гына дәртләремә дәрман табам. Укып барган һәрбер юлым, һичбер сүзем була минем юл күрсәтүче йолдызым. Сими башлыйм бу дөньяның ваклыкларын, ачыладыр, нурланадыр күңелем күзем. Җиңгелләнәм, мәксүмләнәм мин шул чакта. Рәхмәт әйтәм укыганым шул китапка. Ышанычым арта минем үз-үземә. Өмет белән карый башлыйм булачакка.